Шығып, тарих өзі ұран сола. Әдем балалары зор сынау шырында. Ұшбу шырда тантана итерге сенің рұқсат керек. Санланырлар. Әміне өткені болмағанның келешегі yok. Бүгін мұқим уақиға тіркелі. 11-ші күніндегі ұшбу ұшрашу келешекнің нақылы негізі болсы. Рудаш туғанлығыбызны сақлап, тұс яши, бірге яши. Ürülerin aşkan ümitleri hemen nidir küte sizinip yav yalanı bari hatırlete kupme kalgan ömür üzülür. Hemen hissettiler, yükte bulup alar yolunda. Gen batırlarının ömür... Yeşireklerinin Hatta soğuş kurmaganlar. Tanış rayonun soğuşta 20.000'den artık bir ilgilikte. Lakin şundan yart... Kabul etilgen ruhsat etiriz. Onunla kabat babamızla sürüyoruz. Büyük babalarımız da vasiyet etkenişe yaşarga ant eteriz. Siz piyanyer işine sizine doğru kalırga hazır mı? Hazır. Hazır, davay. İsim, yağmuruysa motor jör kürük. Dünya meydanda banlar yolub, ben yaşar yolub gör kürük. Altanışı, tuğan jirin bilir, bəhər şatlıqlarının altanı, arkadaşlar sunmi, balqı yaşar, donlu umar kızlar bilgen vatanı. Hatta kuz yaşı gider, şatlar şatlar, eleşigen selam. Biz bugün Komsomol saflarına kimle olabız? Hasanova Oliya Züfek kızı. Rahimit Hasanova Oliya. Совет социалистикалары союзы гражданина. Комсомол атты сафына кіріп, иптәшләрем алдында тантаналы төстә ант итәм. Hasanova Oliya, siz nega Komsomol saflarına alınırga телисез? Гадел һәм тәрбияле, илебезнең данлыклы шәхесе булырга. Мин халыкның ялы һәм эше тыныч булсын өчен көч тә, сәламәтлек тә кызганмыйм. Biz sizi Komsomol saflarına kabul ederiz. Vatanımızın layıklı şahsı bulasın deyip ilan ederiz. Hürmetli konaklar, siz aktif pionerlar olarak sizni de Komsomol saflarına alırga hem Komsomol biletin topşırırga ruhsat ediniz. Kızlar neyken şuşanda oktanış olabilir. Oktanışlar şıkka
Ачылған құяш нұр сибә тирә-якка, әйтерсең дә бездәге яз актаныш чәчәк ата. Безнең якта бар да булган тырышлар, талантлылар, кайда гына яшәсәк тә, без бит актанышлылар. Без булдырабыз. Мәхәббәттен үзеңә бер кеткен. Яратанан ишек яраткансың. Туган йортта газиз анаңны. Тормыш бәхетле итми калмый. Бер-беренә тугры җаннарны. Син дә кияү җилфердәсен, аппак җилкәннәр. Изге мәхәббәт хисләрен вакламыйча саклагыз. Тормыш дигән олы юлдан ген янә шатлагыз. Менә шундый тилекләр астында һәр атнаның җомга көнендә яшь парларыбыз гомерлеккә бергә булырга сүз куеша. Узган ел безнең районыбызда 132 пар гаилә корса, быелгы елның шушы көненә 72 пар кавышты. Ә инде менә шушы атнаның җомга көнендә 8 парыбыз гомерлеккә бергә булырга сүз куешты. Гаилә құру, ул дусларының, туганнарның, әти-әниләрнең каршында гомерлеккә бергә булырга, бер-береңне яратып яшәргә сүз куешу. Гаилә ул дәүләтебезнең кечкенә генә бер күзәнәге. Һәм менә шушы гаиләнең ничек булуы, аны шушы гаилә корган кешеләрнең ничек яшәвеннән җәмгыятебезнең киләчәге барлыкка килә. Хөрмәтле яшьләребез, сезгә сайлап алган тормыш дусларыгыз белән, тормыш иптәшләрегез белән киләчәктә гомер буена бергә булып, сау-сәламәт булып, гаилә иминлеге белән яшәргә язсын. Бер-берегезгә сабыр булып, килеп чыккан авырлыкларны бергә-бергә җиңә барып, гомер юлын бергә-бергә ахыргача бергә үтсәгез иде. Киләчәктә сезнең көмеш туйларны, алтын туйларны, бриллиант туйларны үткәргә язсын дигән. Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле безнең яшь парлар, хөрмәтле безнең кунаклар. Һәрбер җәмгыять шул балалар үстергә, үзеннән соң буын калдырырга дип тереклек яши. Безнең дә төп максатыбыз шул. Районыбызның халкы кимемәсен иде. Яшьләр, үсеп килүче балалар күбрәк булсын иде. Төп максатыбыз юктыбыз ай сайын җыелып, ничә өйләнешкән, ничә бала туган, ничә туачак санап бармайбыз инде. Шуңа күрә безнең өчен бик күп, бик зур шатлыклы менә бүген безнең 5 пар басып тора. Чын күңелдән котлыйм сезне, район башлыгы буларак, менә бөтен бәйрәмгә җыелган халык исеменнән котлыйм сезне. Менә туй мәҗлесе истәлекле вакыйга, бик юбилейле елга туры килгән гомергә ул сезнең истә калачак. Алла үсә. Бер-берегезне яратыгыз, бер-берегезне хөрмәт итегез, гомергә шулай дип яшәгез, балалар үстерегез, бик матур итеп, үзегездән матур буыннар калдырыгыз. Бик матур хәзер безнең балалар үсәр өчен шартлар тудырылган. Илебездә, республикабызда, районыбызда, шуңа күрә чын күңелдән ышанам, бик бәхетле парлар булырсыз, бик матур балалар үстерерсез һәм Актанышның киләчәк патриотлары булырсыз дип чын күңелдән ышанып калам. Бәйрәмегез белән сезне.
булып калачак. Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреатлары исемен мәңгеләштерү максатында стелла ачыла. Әлеге тантананың Татарстан Республикасы көнендә, аның дәүләтчелеге торгызылуга 100 ел тулган көннәрдә, Актаныш районы төзелүгә 90 ел, район үзәгенә нигез ташлары салынуга 310 ел тулган көндә билгеләнеп үтүе тагын да мәртәбәле итә. Тукай халкыбызның бөек шагыйре. Үзенең бөтен иҗатын халык язмышын кайгыртуга багышлаган пәйгамбәр шагыйр. Шундай биеклеккә һәм биеклеккә аны халык үзе күтәрде. 2000 елдан әдәбият, сәнгать өлкәсендә югары дәрәҗәләргә ирешкән шәхесләр безгә бирелә. Милли сәнгатебезгә нәкъ Тукайча тынгысызлык, Тукайча үҗәтлек белән хезмәт иткән, шушы улы бүләккә лаек булган райондашларыбызны хөрмәтлибез бүген. Бөек Тукайыбыз исемен йөрткән дәүләт премиясе беренчеләрдән булып якташыбыз Абдулла Тукай дәвамчысы булган Такталашык авылында туып үскән Гамил Абзалга бирелә. 1977 елда Айлы кишләр шигъри җыентыгы өчен, Борылам да Карым циклына кергән шигырьләре өчен ул Тасырның Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лаек була. Табигатьнең шәшәге дә кеше, йырткычы да. Табигатьнең патшасы да кеше, корткычы да. Урманында бүресе дә кеше. Сандугач та, үзе бай да, үзе аш та. Кырыс як, тун җиргә ятмый кар. Җир сыры, күк сыры, көн ятим. Минем улым зур начальник булсын иде. Язмышларны уңга, сулга борсын иде. Власть тотып югарыдан, биек җирдән бөркет кебек кыю карап торсын иде. Әйе, Гамил Абзал тагы да югары дәүләт бүләкләренә лаек була. 1980 елда Почет билгесе ордены белән бүләкләнә. 1991 елда исә аңа Татарстан Республикасының халык шагыйре исеме бирелә. 1980 елны республикабызның иң зур бүләгенә Иске Кормаш авылында туып үскән якташыбыз Василь Маликов лаек була. Фронтовик сынчы үз иҗатында милли каһарманнарыбызның образларын иҗат итүгә өстенлек бирә. Аның ил өчен курбан булганнарга дип исемләнгән сыны иң зур казанышы булып таныла. Аңа Россиянең атказанган Татарстанның халык рәссамы дигән мактаулы исем бирелә. Абдулла Тукай премиясы мәшһүр композиторларыбыз, җырчыларыбыз, театр режиссерларына да бирелә. Алар арасында якташыбыз, халкыбызның моң алиһәсе Әлфия Авзалова да бар. Әлфия Авзалова нәкъ Тукай язмышына дучар булган, ятимлекне, кимлекне кичергән, әмма көчле рухы, кабатланмас таланты, моңы белән халыкка иң якын торган халык җырчысына әверелә. Аны да шундый биеклеккә халык үзе күтәрде. Без Әлфия Авзалова исеме белән шиксез горурланабыз. Агыйделдә туып үскән, шунда пешкән җиләкми. Замана ятим итсә дә, кем өчендер кирәкми. Җырларымда Актанышка мин әйләнеп кайтырмын. Әргәнештә алсуланып, җыртан булып атырмын. Сандугач кайткан диярләр, кызлар кер чайкаганда. Әргәнештә яңа җыр, Тугайны айкаганда. 2011 елда Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына Күче авылында туып үскән гаҗәеп талант иясе чәчән шагыйре Лена Шакирҗанова үзенең Буҗра һәм Хаҗирә, Сагынмаклык исемле шигырь китаплары белән лаек булды. Лена Шагирҗан таләпчән тәнкыйтьче, күләмле шигъри әсәр иҗат итүче, үз иҗат мәктәбен булдырган шәхес. Эй туган ил, эй ватаным, ике күзем. Әші булса булды, түгел төші сүзем. Болса синдән әмигенә яхшы эзем. Күкенмәмен күргәнемә дөнья йөзем. Якташыбыз Шалманарат авылында туып үскән Илфак Мирза Мөхәммәд улы Ибраһимов
Үзенә әдәби тәхәллүс итеп әткәсенең исемен Мөхәммәд Мирза исемен алган шагыйрь. Ул Тукай премиясенә 2011 елда үзенең Киек каз юлында, Тере су һәм татар шигъриятенә алып килгән өр-яңа 5 еллык шигъри форма жанр Әдәм баласы шигъри циклы өчен лаек булды. Мөхәммәд Мирза шәрык шигърияте тарафдары. Ул 2 дистәгә якын эпик поэмалар, шигъри романнар авторы. Мирас булып безгә тапшырылган бабайларның изге яткары, газизләрдән газиз ана теле, достаннары, риваятләре. Киде йортта шөһрәт тоткан халкым, тылмаш кирәкмәгән аңарга. Иле, илке булса, югалмас ул, сынау тоткан тарих заманда. Бабайлардан мирас, идел йорт, яткәре һәм намус аклыгы. Безнең максат кардәш истатус, хак ватанның шәшәк атуы, Татарстанның шәшәк атуы. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Вахит Имамов иске Байсар авылында туып үскән якташыбыз. Ул әдәбиятыбызны үзенең тарихи романнары белән байыткан, аны яңа баскычка күтәргән әдип, галим. Галим тарихчы буларак ул халкыбызның дистә гасырлар тарихын фән һәм әдәбиятка керткән, шулай ук үз иҗат мәктәбен булдырган талант иясе. Хәзер шушы уңайдан сүзне муниципаль район башлыгы, районыбызда гына түгел республикабызга, бөтен татар иленә танылган милләтпәрвәр шәхсебез Иңгел Нәвап улы Фәттаховка бирәбез. Рәхмәт бик зур, хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле безнең кунаклар. Исән булганнарны шакырайма, килне. Факт Мирзаев, исән Вахит Имамов бирде безнең Тукай премиясе лауреатлары килеп басыннар минем кырга. Барабар әдәбият сәнгать дөньясында бу иң зур мәртәбә. Актанышта алтаулар, Арчада помайым. Yok, min Arça'nı kımbırıştım, onları ilip kıyanlar da onların bir şey yapamayım. Ne olsun, biz Arça bilen onlarga birbirimiz bilen көп masayız pisateliyle bizimkileri bir yarıştırında. Ne zorsa, Aktanış'tan 6 Tokay Premiyası laureatı Tatar dünyasına, Tatar sanatına. Bu bizden için büyük zor gururluk. Şuna göre şun kıldan min kutlayım. Buna dürüstten de, hürmetli rayındaşlar, hürmetli kilden konaklar, bu bizden medeniyet parkinde. Biz bunu tullandırabız, yıl sayın tullandırabız. Buna görəsiz, bir de bizim bütün at kazangan, Rəsəy isimini algan, medeniyet hizmetkarları, şairler. Buna tağın dörtünü yalan istedik ali, Mustafa Finaliliye, Najarova Rafide, Muhammadiyeva Gülfine, Garayeva, Albinalarını istep koyduk. Allah verse. Buna bısı da bunun parkının ortasında bütün millettimizge, rayondaşımızga, balalarımızga birinci şiratda ol görsətib duracaq. Buna indi şəxslər biri bizning Tatar dünyası üçün Aktanışның. Şuna göre şun kıngıldan kutlayım. Vahit abi, Ufak Mirzayev, Elfiye apalar, kimler bizning biri de, bizning arada yok. Şuna göre gelecekte andi kişiler, andi mertebege iyi olgan bizning talantlar, bundan da yaşlar eli görünemine göresin mi? Dağı da kubar deyip men şun kıngıldan şanıp kalam, hem şanamda o şulay bulacak. Beyran bilensinle, varığızlı da. Rahmat Engin Navapoviç. Birinci şeratta yaptaşların barısında Tataristan'ın yüzyılı bayramı bilen kutlayım. İkinciden isen geliş özümde zorluğundan görüp şahit bulu elbette zor sevinişinde bu yıla dağında devam etsin. Hem bizim yaptaşlar Tatar sanatın, Tatar tarihinin dağın bayıtsınlar edilen dilek. Dağın bakat bayram bilensin. Yoktaşlar, bu gacayip künüllü hem de halk için, halkımız için ruhi turmuşunda bilgili bir sahife bulurluk vakıga. Şundan da edebiyatımızga, sanatımızga zor ülüşkürken şahıslarımızını sondu kulemde halkıga жеткіру, onlar bilen gururluk hissi uyatı, onu terbiye uzakına eğlendirу her yerde de bilinmeyen mine Aktanışlar bunu birinci mertebe şulay etip istediler. Hele bilgili, bizim şollu bölgede de 56 yazıcının 8'i Aktanışlar. Hele gelecekte de var, көп bulurlar. Hele Tokay Premiyası da bulurlar. Hemen de min Aktanışlarga şu bayram günlerinde zor umuşlar, vakit saadet dileyim. Rahmat Dikzor. Piyasa kandidat Allah Хыял диңгез, хыял күкләр, хыял канат. Ай чагында хыялланы куя ярап. Тумыштан хыялый кыз, нишләтәсең? Әйтәм харчам. Мин ничек бар, шулай ярат.
Әйләнәмен сұлу қызға қиялымда, яшәгәнгә бит борынғы заманнарда. Әкияттәге явыз дию лап китеп, яшереп қойған сихри урманнарда. Көтмәс идем, не дисәң дә мин батырны тип утырып, тәрәзәдән күзләп юлны. Табар идем шундук эзләп берәр юлны. Эзлә, уйла, тап бер җайын. Башны кирәк, бирешмәмен, җигел генә селтәп кулны. Рахмат Бейсен. Инде тантанабызның иң күңелле мизгелләренә җиттек. Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясы лауреатларына багышланган стелланы ашарга рәхим итегез. Рәхим итегез Әнгән абый. Рәхим итегез кунаклар. Вакыт абый итегез инде сездә рәхим итегез. Татар милләтенең гимны булган Абдулла Тукайның туган тел